Сиратта хатты тыңлау өчен Бырай районында көн итүче Ринат Хаким улы Раяновты сакырабыз. Якын кешебезне туган көне менән котлап китергә теләйбез дип яза 1989 елда Башкорт дәүләт университетының география факультетын тәмамлаучы курсташтары. Ринат Хаким улы 2 февральдә Сажида апайның һәм Хаким агайның тату гаиләһендә дөньяга килгән. Аталары бик күптән вафат булды. Әлеге көндә ата йорты нигезе каршыһында гомер итәләр. Курсташыбыз Балтик сик буе гаскәрләрендә хезмәт итеп кайткас Башкорт дәүләт университетына укырга ине. Студент елдарынан үзенең саф күңеллелеге, намаслылыгы, тырыш булуы менән башкалардан аерылып торды. Яхшы оештыручы булды. Студент отрядының командиры итеп тә хайлап куйдылар үзен. Кулына диплом алгас, мәктәптә бераз география фәнендә укыта. Тормыш иптәше Илмира менән 2 балаларын, Әлфия менән Ришатка матур тәрбия биреп, һөнәр алырга ярдәм итеп, олы тормыш юлына сыгардылар. Хәзер инде уларның үзе гаиләләре. Ринат менән Илмира 2 янсәргә бәхетле олатай өләсәй булып ултыралар. Әлеге көндә авыл хуҗалыгы оешмаһында директор вазифаһын башкара. Басудан мул уңыш йыйып алалар. Бына дигән сөт фермалары ла бар. Бихисап мактау грамоталары, диплом менән дә бүләкләнгән. Шулай ук безнең курсташыбызның яраткан шөгыле лә бар. Күңел өчен буала хадан балыктарын үрсетә. Дуслары менән осрашып, усак янында йыр-йырларга ла ярата. Ринат Хаким улы, һине туган көнең менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Һиңә һәм һинең якындарыңа ныклы һаулык, бәхет, шатлыктар теләйбез. Һине яраткан, һин яраткан кешеләрең һәр сак яныңда булһын. Тормыш бүләк иткән һәр бер көнгә куанып яшә. Озын гомер бирһен һиңә Ходай, хызламаһын аяк кулдарың. Бәхет, шатлык, һөйнестәр менән тазалыкта үтһен көндәрең. Агым һаудар күк гомер үтә. Үтһен әйдә ул гел шатлыкта, яшәү яме, дөнья именлеге юлдаш булһын һиңә һәр сакта. Истәндә тыштан да матур, кайнар йөрәкле, хисле һәм ярһыу күңелле курсташыбыз. Дөньялага һәр бер шатлыктан өлеш сыкһын һиңә мул гына. Был юбилей әле тик бер баскыч, бейеклеккә барган юлдарда ныклы сәламәтлек, иҗади уңыштар, гаилә бәхете теләп, улы байрам менән кайнар котлайбыз дип яза төркемдәшләрегез Гали, Лариса, Марсель, Гүзәл, Людмила, Зәки, Вадим, Динә, Зөлфия, Зәлия, Айбулат, Динара, Дамира, Гөлнара һәм башкалар. Якын кешеләрегез һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙа үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Мизгелләрне сағынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бөтеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы.
булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен.